Коллегалары уны яратып, фән ене қағылған ғалим деп өйрәткән. Башкортостанда этнография фәненә нигез һалучыларның, Өфе археология һәм этнография музейын оештыручыларның береһе Наил Бикбулатовтың тууына 5 ел. Силәбе өлкәһе Аргаяш районы Бәжекәй авылында туган галимдың язмышы, ул үзе үк башкорт тарихы. Истәлектәр хәтерде яңырта. Наил Бикбулатовтың тарих, тел һәм әдәбият институтында эшләгән вакытын бер дәвер тыйып карарга мөмкин. Волга-Урал төбәгендә, Урта Азия, Таулы Алтайга оештырылган 40 этнографик экспедицияларның җитәкчесе, 100 монография авторы, 12 мең берәмектән торган этнографик фототекага нигез һалучы буларак билдәле ул. Киң даирәле, мәгълүматлы кешене. Ул үзе этнограф бит инде. Әмма фольклорчыларның, әдәбиятчыларның, телчеләрнең һәм тарихчыларның бөтеннең дә эшләрен караган вакытта һәм без бит инде тәкъдим итәбез ученый советта. Шунда узак итеп, һәр нәмәгә тукталып, ул һөйләй торгайны. Менә мин ул вакыттарда яңа эшләй башлаган галимә идем. Минем өчен бу шул тиклем үзенә күрә бер мәктәп булды. Өлгү. Һәр нәмәне ул эсенә инеп өйрәнә торгайны. Һәм менә минем уемса, менә бүгенге фәндең талабы нимә? Бернисә фәндең кушылышында эшләргә, ягъни киң даирәле эшләү. Мәсәлән, этнограф телче булырга тиеш. Шул ук вакытта ул белергә тиеш фольклорды. Шулай бит инде. Яки фольклорчы, этнограф та телче булырга тиеш. Менә шул бүгенге көндә мөһим дип бездән Рәсәй Фәннәр академия һәм безнең менә җитәкчелек фаны талап иткән әйберде шул замандарда Наил Валеевич тормышка ашыра. Фән үз карашы, фикере булган гадел галимдарды гына кабул итә. Гыйлемдә ниндәйдер фикердәр хилафлыгы гафу ителмәй. Наил Бикбулатов фән принциптарына тогры галим буларак танылып алган. Был сифаты бигрәк тә ул эшләгән юнәлеш этнографияла югары баһалана. Гыйльми совет утырышларында Наил Валеевичтің шундай принципиаль галим икәнлеге, үзенең фикердәрен бик нигезләп, аргументтар килтереп һөйләгәне бик хәтергә уелып алган. Наил Валеевич ул үзе бик кешелекле була торгайны, яшьләргә бик игътибарлы булды ул. Һәр вакыт уларның эшләре белән кызыксынып, я ниндәй хезмәттәр язаң дип безгә яшьләргә һәр вакыт шул һорашып, белешеп тора торгайны инде. Менә шундай хәтирәләр калган Наил Валеевич турында. Галимды туган ере Силәбе өлкәһе Аргаяш районы Бәжекәй авылында ла хөрмәтләп искә алалар. Бикбулатов Наил Валеевич 1931 елның 14 февралендә Бай авылында туа. 6 яшь булганда уның атаһы репрессиягә эләгә. Наил олатайга укырга һәм бер юлы эшләргә туры килә. Галимдың юбилеена арнап Бәжекәй мәктәбе укучылары гыйльми эшләр язган. Галимдың кардәшлек, туганлык тураһындагы хезмәтләренә таянып, уның тормыш юлын өйрәнгәннәр. Был тикшеренүләр һөдемтәһендә Әдилә Фазылова үзенең галимга туган икәнлеген асыклаган. Бу шәҗәрәне мин төзенем. Минем олатаем Радмир, өләсәһе мөслимә, әсәһе мөслимә. Уларның гаиләсендә 5 бала булган. Җавад, Вәҗиһә, Надия, Мөслимә, Наил. Он этнограф, научный исследователь, галим, китаптар язган менидер, башкирский авыл менән, еще анда күп башкирский бутма, ватал яшаларды исследовать итеп язган. Мин шул китаптарынан итеп, таянып, башкирский авыл дигән китапны таянып иттем, яздым исследовательский работаны. Галимдың 1969 елда дөнья күргән был китабы бүген дә мәктәп укучыларын гына түгел, галимдарды ла кызыксындыра. Хәзерге башкорттың борынгыса көнитмешенең көндән-көн югала һәм замана шартларында юыла барган дәврендә Наил Бикбулатовтың хезмәтләре өстәл китабына әверелеренә шик юк. Атайымдардың һөйләү буенча, Мөслимә Картней унан 2 яшькә улы булган. Бәрібір уларды бергә укырга бергәннәр, чөнки ул бигрәк зирәк булган, тырыш булган, укырга яраткан, һәм без аны онытмайбыз, уның эшләрен укыйбыз, өйрәнәбез. Менә бездә уның 2 китабы тора. Менә бере башкирская система родства дип атала. Менә был китап
Бүгін дә уның кеүек китап бер төрки халкының да юк. Безнең өчен кадерле, күрәгезме, хүзлеге бар. Әйтәйек, башкорт теленең телселәр тарафынан әле бындай хүзлек төзелмәгән. Система родства, туганлык, кардәшлек терминдары. Кызганыска каршы шуга безнең менә кул җитмәне. Ә шуны этнограф Наил Валеевич үзенең хезмәтендә кулланган, шуларда эшләнә бит инде. Һәм менә игътибар итһәгез, бында Наил Валеевичтың әдәби телдә генә түгел, халык иҗадын гына түгел, диалектларны белеүе күренеп тора. Әйтәйек, ул мәсәлән йиян дигән сүзне ала икән, шуның кайсы җирләрдә нисек әйтелеше, һәм әйтәйек, шу йиян сүзеннән башкортларда йиян гол, йиян сура дигән исемдәр барлыкка килүендә язып китә. Ул бит инде куллана башкортсала әдәбиятты, урысса, башка сит телдәрдә. Ул шуларды бит укып, шуларга инеп, менә шуларды үзенең хезмәтендә кулланган һәм индереп җибәргән. Бәжекәй мәктәбенең дәрестән тыш оештырылган гыйльми тикшеренү түңәрәгендә өлкән класс укучылары шөгыльләнә. Улар үзләренең хезмәттәре менән район һәм өлкә конференцияларында сыгыш яһай. Түңәрәктә күп вакыт ардаклы якташларның язмышын өйрәнүгә багышлана. Түбәтәй тегеү һәм уны сигеү, нагышлауҙы ғәйнә башҡорттары түбәтәй баҫыу ти. Түбәтәй баҫыу һүҙенең мәғәнәһе моғайында боронғо кәсеп, кейеҙ, тула баҫып, ҡолаҡсын бүрек, тула ойоҡ, тула сәкмән тегеү һөнәренән киләләр. Хәҙерге заманда был боронғо кәсептәр юғала барһа ла, Пермь крайы Барҙа районының ғәйнә ауылдарында әле лә түбәтәй баҫалар. Безнең ғәйнә ауылда түбәтәйләрне боронғодан шиккәннәр. Минем ҡартәнейем шиккән, 2 тутай апаларым. Иң беренче алар Мулина шиккән шиккәннәр менән монда түбәтәйләр. Хәзер инде без Энҗе белән шигәбез. Энҗе белән шикмәгәбезнеке иң беренче ауылда Аптука Рафига һәм Матуга апалар алып килделәр. Түбәтәй шигүне дәвам итү уңайдан инде біз проект яздык иң беренче бергәләшеп. Мәдәният хезмәткәрләре белән уйлашып алдык та. Ул 2006 елны эшләнде бу проект, безнең Лукойлда җиңеп чыкты. Һәм менә 100 мең акча эшләп алдык без. Грант якладык, бик тә сөендек инде. Менә биредәге витриналар, аннан инде сез күреп торасыз, менә шушы бисерлар, өстәлләр, инҗеләр һәм түбәтәй шигергә материаллар, энәләр, барысы да менә шушы акчага алынган әйберләр. Бик тә матур эш инде бу. Бу безнең гореф-гадәтләребезне дәвам итү дигән эш. Без горурланабыз үзебезнең түбәтәй шигүчеләребез белән. Кайын авылы мәдәният йортында оештырылган тылсымлы энә оста кулдар түңәрәге агзаларының даны Пермь крайында гына түгел, бөтә ер шарына таралган дигәндә лә хата булмас. Сөнки улар баскан түбәтәйләрде хәзер Украинанан, Үзбәкстандан, Германиянан да килеп алалар. Барҙа түбәтәйе ул. Барҙа түбәтәйе башка бер яктыңда түбәтәйенә оҡшамаған. Уны без биҙәк өлгөләренән таныйбыҙ тиҙәр. Төрлө ауылдан җыйылған. Безнең Түбән ауылыныҡы менә бу бизәгене, элегелектән боронғодан ҡалған бизәк, Мулина җит белән шигелгән. Шул бизәкне алдык инде. Ә монысы менә безнең Төнгөк ауыл, Барҙа районының Төнгөк ауылында элегелектән шушындай бизәкләр белән түбәтәйләр шиккәннәр. Тоже Мулина белән шигелгән. Ә монысы элегелектән безнең менә монда түбәтәй бар. Мулина белән шигелгән Ҡайын ауылыныҡы бу. Гел шушы бизәк белән шиккәннәр безнең апалар. Хәзер без төрлө бизәкләр үзебез алып үзгәртеп җыйдык. Иң башында үлчәм ясаганнар, шушылай нишәне дүртә үлчәм киселә. Аннары астында шушылай җигертер өчен 40 ул киселә шундый нәрсә. Абадов инде. Ул һеҙгә 40 ул дип аталамы? 40 дип атала. Аннары шушындай нидән кәгазьдән бәрхәт җәяләрне үлчәмгә шишкә, аннары кәгазьдән шишкә кисеп тегәләр дә, үрнәк була да, аннары шул үрнәкне бисер белән, энҗе белән шигәбез. Кейәүенә түбәтәй бүләк итү Барҙа районында никах табынының иң төп йолаларының береһе. Һәр яшь кыз ярәшкәндә кейәүенә түбәтәй бүләк итә. Шулай ук туйҙа бар ҡоҙалар да түбәтәй гейә.
Ә инде һабан туйдарда түбәтәйенә карап егетләрнең кайһы авылдан икәнен дә әйтә алалар. Орылган сандык төпләрендә яткан түбәтәйләрне алып, җыештырып, арчып, юып, реставрировать итеп, катыртып, менә шушы музейны ачтык инде. Менә монда булы абызыйлар, улы бабайлар кигәннәр 1800 елныкы түбәтәйләр. Көндә кигән түбәтәйләр булган. Инде монда балаларның түбәтәйене, аннары соңында апалар шиккәннәр, безнең тоже иң элекке түбәтәй. Монда безнең түбән авыл апалар шиккәннәр, моны кызлар булган инде элек кызлар. Шушы бизәк белән шиккәннәр. Аларның мулина белән элек бәрхәт материал булмаган, шуңа шерстяный материалдан шиккәннәр. Соңрак бәрхәт чыккан. Менә монсы да элекке борынгы түбәтәй. Мин моны әле үзем кичкенә чакта белән безнең карт тутай бар иде, үчигәе. Түбәтәй кигән малайдарның түбәһе күккә тия. Түбәтәй кигән малайдарга кызларның күзе төшә. Бардала әле лә шулай түбәтәй бөтә ир егетләрнең дә көндә кигән баш киеме һанала. Түбәтәйгә арнап биюләр һалына, йырдар йырлана. Белемле еңер дигән халык. Башкорттар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251 73 92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.